Хайырлы яңа ел кечләре дуслар. Менә яңа 2017 әтәш елына да аяк бастык. Бәхеткә күмелеп, шатлыкка төренеп, рәхәт тормышта сау-сәламәт яшәргә язсын сезгә. Яңа ел белән сезне дуслар. 2017 елның беренче тапшыруын мин Эльвина алып барырмын. Татар эстрадасында нинди яңалыклар, үзгәрешләр булды икән? Хәзер белербез. Шулай итеп башлыйк. Яраткан җырчыбыз Гөлназ Солтанова 2017 елда тулысынча иҗатка чумарга җыена. Кечкенә малаем да үсеп килә, иҗатыма ныклап тотынасым килә. 2016 ел ахырында моның белән шөгыльләнә башлаган идем инде. Йолдызлы юллар җырын яздырдым диде ул. Аның планнары зурдан. 2017 ел эчендә яңа клиплар төшерү, яңа альбом булдыру. 2017 елга зур өметләр баглаган җырчыбызга уңышлар телик. Әтәш елы Гөлназ Солтановага бар бәхет, шатлыклар, иҗади уңышлар гына алып килер дип ышанабыз. Сөз уңаеннан, җырчыбыз үзе дә әтәш елында туган икән, димәк Гөлназ барлык хыялларыңда тормышка ашачак. Бары тик алга. Күкләрнең зәңгәре күренми шул ачык, аязы кояшы чыкканчы. Белмисең шын сөю нинди икәнлеген, үзеңә тиң ярым тапканчы. Тормышым яктыртып син килгәннән бирле, күкләрем гөл ача гөлә яз. Барыр юлларыбыз чәчәккә үрелгән, күңелгә мәңгегә кергән яз. Сизәсеңме, ихлас хисләрдән, күрәсеңме, нурлы күзләрдән, аңлыйсыңмы, назлы сүзләрдән, гашыйк булып тибә йөрәк шын сөюләрдән. Сизәсеңме, ихлас хисләрдән, күрәсеңме, нурлы күзләрдән, аңлыйсыңмы, назлы сүзләрдән, гашыйк булып тибә йөрәк шын сөюләрдән. Гөлназ Халикова имтиханнар тапшырып йөри. Әйе, сез ял иткән вакытта җырчы кызыбыз сессиягә әзерләнә. Шпаргалкалар әзерлисеңме дип сорагач, нинди шпаргалка инде? Хәзерге заманда шпаргалкалар ясамыйлар. Үз белемемә таянып керәм дип елмайды ул. Шулай ук Гөлназ иҗаты өстендә бик каты эшли. Яңа җырлар яздырам. Күптән түгел генә яңа клипым дөнья күрде дип уртаклашты Гөлназ. Иҗатын да алып бара. 2 яшьлек улын да тәрбияли, өстәвенә укый да. Менә молодец. Имтиханнарда уңышлар телибез сиңа. Укытучыларның кәефе яхшы булып, уңышлы җавап биреп, сессияңны 5-ләргә генә ябарга язсын. Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде ямлы язлар, назласын әле җылы җәйләр, сакласын безне сары күзләр. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Яшь җырчыбыз Ленар Яшин кайчан яңа ел килеп җиткәнен сизми дә калган. Нинди яңалыкларым бар дип шалтыратып, яңа ел белән котлагач, килеп тә җиттемме инде ул дип җавап кайтарды егет. Мәшәкатьләр күп, машина бәрдерделәр, телефонны суга төшереп ваттым, аңа өстәп Казанга күчәргә җыенып йөргән чак иде дип сөйләде Ленар. Шулай ук җырчы егетебез тиздән тамашачыларын яңа җыр белән шатландырачагын һәм иҗат өлкәсен яңа баштан карап, башка юнәлеш стильдә иҗат итә башларга мөмкинлеген дә әйтте. Шулай ук Ленар озак вакытка социаль челтәрләрдән югалып торган өчен дә гафу үтенде. Телефонга озак ремонт ясарга туры килде диде егет. Уңышлар сиңа, Ленар. Авырлыкларны җиңел чыгып, тулы хокуклы Казанлы исемен йөртүеңне телибез.
Sapsarı şeşler, cidir tüste küzler. Min kararga yaldım, lakin bilem allar güzel ol erinler. Senin yılmayuın, heyteli Xudayım nige min anı yılladın. Yem yaşıl balım, kan barı büsikev. Jingilgin atlap, kandan edip silev. Minem küzler sinde, yüreğim dürdüp dibe. Düzlener, barı aşık bola kurma. Шоу-биз тапшыруу командасы сизни татар эстрадасы жырчыларынын тусовкалары менен таныштырып тура. Бүгүнкү тапшыруубузда искерме түгүл. Танылган автор башкаруучу Гүзелиянын Балдама клибинин һәм яңа жыйынтыгын тәкъдим итүү кичәсеннән репортажны сезгә дә тәкъдим итәм. Корреспондентыбыз Дамир Зиннатуллин танылган жырчылар белән аралашып, Гүзелия һәм аның иҗаттар дусларының хис кичерешләрен күреп кайтты. Карыйбыз. Selam dostlar, biz bugün Мәскәү җырчысы, Алтын Баш һәм ТМТV премиясе иясе Гүзәлиянең Балдама исемләнгән клибының презентациясында. Һәм инде аннан тыш ул бүген үзенең өр-яңа альбомын җыентыгын тәкъдим итәчәк. Бүгенге кичә чыннан да грандиоз булырга охшаган. Гүзәлия, бик зур эш өстендә эшләп инде тамашачыга тәкъдим итәсең. Озак әзерләндеңме, әйт әле? 1-2 aydan birliğinde dolkunlanıp yürüyüm, uylap yürüyüm, tünlede türlü kişege fişkalar uylap tabası bile kile, kişinikinden maturrak itip күрсәтәсе kile. Инде менә бу клипны төшерү, альбомны яздырудан кала әле артистларны җыеп барсында бер сәхнәгә җыеп чыгару һәм дә инде алар белән элемтәгә керү үзенә бер авыр булдымы? Ничегрәк башкарып чыктың син менә? Бүгенге менә кичәдә булган катнаша торган җырчылар бөтенесе дә дуслар. Алар белән миңа җиңел аралашу да ничектер алар белән инде бер сүзгә килә алабыз. Инде тамашачы мәхәббәтен шакырылган кунаклар белән бүләргә кызганмыйсыңмы, кызганыч түгелме? Юк, мин андый кеше түгел. Минем тирә-ягымда шундый талантлы кешеләр булганына шатланып кына торам. Син әле безнең җырчы гына түгел, танылган автор башкаручы да. Синнән җырны сатып алу ничә сумга төшә һәм ул бәягә нәрсә керә? Аранжировкамы, сүзләр, көйләр барлыгы бөтенләй бер керәме? Һәм артистка карап бәясе үзгәрәме? Һәрбер артист белән үз мөнәсәбәт. Бу инде сер булып калсын дип уйлыйм. Минималь менә. Аны теге һәрбер җыр ничә сум? Аның бит инде барыбер бар. Беләбез, минималь 15 мең. Синдә дә шулайракмы? Яисә синдә теге Мәскәүдән булгач, бераз кыйбатракмы? Ник инде аны яшерергә, дөресен әйткәндә, яхшы хитовый җырлар барлыкка килгәч, минем өчен бу сер дип уйламас идем инде, әйтмәс идем. Күп кенә артистлар үпкәләр дип уйлыйм. Төрлесенә, димәк, төрле артистларга төрлечә, артистына карап, эшенә карап, әйме? Индивидуально җырына карап, сыйфатына карап, кешесенә карап, мөнәсәбәткә карап. Артистлар белән эшләргә гомумән авырмы? Ничегрәк җайлар табасың син алар белән? Менә һәрбер артистның үз характеры. Ничегрәк кайсы җыр аңа туры килә икәнен беләсең. Һәрбер кеше белән уртак тел табып буладыр дип уйлыйм мин. Әгәр дә инде артист миңа ошый икән, мин аның белән уртак тел табырга тырышам. Менә композиторлык сәләте каян килгән дип уйлыйсың син? Минем дәвәти, ул минем бабай инде, безнеңчә бездә бабай диләр, бәетләр чыгара торган булган, көйләр яза торган булган, анардан бирелгәндер дип уйлыйм мин. Инде әйдәле, менә бүгенге кичәгә әйләнеп кайтыйк. Бүгенге кичәнең исеме дә Балдамай дип атала, җырның исеме дә Балдамай, клипның исеме дә Балдамай. Ни өчен өр-яңа җыентыктан, өр-яңа альбомнан менә бу җырны сайлап алырга булдың син? Безнең тормышта күңелсез вакыйгалар җитеп тора. Шундый позитив бер җыр тудырасы килгән иде. Менә уйландырмый торган, күңел ача торган, аны тыңлагач елмаясы килсен кешенең, биисе килсен, исеме дә шундыйрак булсын дип теләгән идем. Менә шундый җыр килеп чыкты.
Клипка килгәндә инде клип ниндирәк темалар күтәрәсең клип белән башка клиплардан Татар эстрадасында бик инде алар күп башка клиплардан нәрсәсе белән аерыла икән ул? Башка клиплардан бездә күбрәк акцент минем клипта биючеләргә. Без менә теге элек хинт киноларына йөридек бит. Менә шушы киноларны искә төшереп Болливуд ясадык без үзебезчә. Сценарийга килгәндә сценарийны кем язды, кемнәр ярдәм итте? Анысында үзең ясадыңмы әллә? Сценарийга килгәндә бөтенләй үзем уйлап таптым дип әйтә алмыйм. Төп идея, сценарийның идеясе минеке. Менә аны развивать итүче кешеләр ул Башкортстанда 7 студия исемле егетләрнең җимеше. Ни өчен менә Мәскәү түгел, Татарстан түгел, менә Башкортстан егетләрен сайларга булдың, алар белән эш итәргә булдың? Беренчедән, бик тә позитив егетләр, үз эшләрен яратып эшлиләр, фанатлар. Мин андый кешеләрне хөрмәт итәм, сокланам андый кешеләргә. Креатив егетләр, үзләренең фикере бар, карашы бар, үзләренең стиль бар. Сыйфатлы эшләре күп аларның, шуңа күрә миңа ошады, аларны сайлап алдым. Минем уйлавымча, син менә һәрбер кеше белән аралашканда, яисә эшләгәндә сайланып кына аралашасың, теләсә кемнәр белән генә аралашмыйсың, әйме? Бу нәрсәдән икән сизелә ул дөресен генә әйткәндә? Күңелемә менә якын кешеләр, минем дулкында булган кешеләр белән аралашам күбрәк. Мин шундый ук ачык кеше дип әйтә алмыйм, бөтен кеше белән дә аралашмыйм, мин якын итеп. Яра, клипка әйләнеп кайтыйк инде. Тиздән кайчанрак булыр икән клипның премьерасы социаль челтәрләрдә, ВКонтакте дип әйтик инде, YouTube'та кайчанрак планлаштырасың? Социаль челтәрләрдә инде берәр айдан булыр дип уйлыйм. Башлап без аны телевидениегә тапшырырбыз. Инде менә сорыйсым килә, күп кенә хитлар иясе бит инде, син хитларны каян белергә була ул? Менә ничегрәк? Балдамайны сайлап алгансың, башка җырларны сайламагансың бит. Мин аны менә яздым, беренче мәртәбә туйда җырлаган идем. Кешеләрнең реакциясына карап инде. Кешеләр ничек кабул итәләр җырны, шуларга карыйм мин. Үземнең интуиция дигән нәрсә дә бар. Клип яздыру, альбом чыгару инде барыбер чыгымнар таләп итә. Син менә бу эшне эшләп инде ул чыгымнарны яңадан кайтарырга телисеңме? Мин шул хәтле иҗат кешесе. Мин акчаны бик санамыйм. Дөресен әйткәндә, иҗатка акчаны бер дә жәлләмим. Мин үземә менә кием алмыйча тора алам. Бәлки дөрес түгелдер ул, менә квартирага ремонт ясамыйм. Ләкин җыр чыгарам. Җыр минем тормыш ул. Менә синең спонсорың бар дип әйтергә буламы? Менә ярдәм итүчең акча ягыннан, финанс ягыннан. Мин үзем генә үз көчем белән генә эшлим, спонсор дигән кешем юк. Тормыш иптәшеңне спонсор, ярдәм итүче дип әйтеп булмыймы бердә? Ул дөрес булмас инде, ул минем тормыш иптәшем, спонсорым түгел. Менә дискны да алып килделәр. Менә дуслар, игътибар итегез. Менә шундыйрак дискыда хәтта хинт стилендә, монда барлыгы 21 җыр, һәрберсе тамашачыларга таныштыр дип уйлыйм. Әнә карап чыгы әле, монда иң популяр җырлар кайсылар икән? Син үзең әйтеп чыга әле. Монда инде иң популяр җырлар Яныңа агылам, Авылым көйләре, Югалтасым килми, Хат язам, менә бәхетле буласым килә дигәнне бик яраталар Татарстанда. Әле мин кичкенә булган чакта, яшь вакытта менә бу җыр исемдә нинди бәхет. Нинди бәхет, ялгыз кайын, алар инде элегрәк язылган җырлар. Менә Гүзәлия, инде синең белән берничә тапкыр очрашабыз. Һәр вакытта менә шундый атмосферада күрешергә туры килә. Мин сине үҗәт, шая, шундый артист дип беләм. Ә син гаиләдә, тормышта иреңә ниндирәк икән? Аны инде бу сорауны минем иремә бирергәдер дип уйлыйм. Анарга җиңел түгел. Мин иҗат кеше буларак шундый әйтеп биттем бит инде, мин гади генә кеше түгел. Минем характерым бар. Менә димәк, син шулай ук сайлап алдың, мөнәсәбәтләргә килгәндә зак сайландыңмы? Сайлап алдым дию дөрес түгел инде. Менә интуиция дигән нәрсә бар бит. Аннары менә бер карашта ничектер ул кешене сизә башлыйсың инде. Нинди икәнен аралашасың син аның белән.
Син ашарга пешерергә яратасыңмы? Нәрсәләр пешерергә яратасың? Ашарга пешерергә яратам, пешерәм, камыр белән эш итәргә бик яратам мин. Ул минем әнидән, минем әни бик тәмле камыр ризыклары пешерә иде. Күп нәрсә пешерәм, самса, эчпишмак, нәрсә кирәк камырдан, шуны пешерә алам. Ә син пешергән әйберләрдән тормыш иптәшең нәрсәләрне менә аерым да ярата. Кайткач сорый, менә моны пешереп бир әле дип сорыймы? Манты ярата. Аннары кыстыбыйны бик ярата ул. Син аңа пешердең, тәмле итеп ашаттың. Ә ул сиңа нинди булса сюрпризлар ясыймы? Минем тормыш иптәшем бик каты тәмле пешерә. Иң менә тәмле аның пешергән ризыклары Италия кухнясыннан. Пастаны бик тәмле итеп ясый ул. Аннары төрле сэндвичлар шунда аның үзенчәлекле килеп чыга. Пицца пешерә. Иртән миңа пешереп куярга, анарга авыр түгел, пешерергә может, шулай. Сырысым килә яңа елга нинди теләкләр теләдең, нәрсә сорадың Кыш бабайдан? Иң мөһиме дөньяларыбыз тыныч булсын. Якыннарыбыз исән сау булсыннар. Жан тынычлыгы телим һәрберебезгә. Һәрбер кешенең хыялы тормышка ашсын. Шул. Сырысым килә, сине бик еш солянкаларда күрергә була, чыгышларда күрергә була. Мәскәүдән килү үзенә бер инде чыгымнар таләп итә, аны беләбез, аңлыйбыз. Ул сиңа теге финанс яктан отышлымы, юкмы, ничегрәк син моңа карыйсың? Миңа зур авырлык китерә дип уйламыйм, миңа ул мин аны инде уйлап эшлим. Ә бүгенге кичәгә килгәндә менә башланып китте, халык агыла. Ничегрәк уйлыйсың, ничегрәк булыр икән бүгенге кичә? Дулкынланасыңмы син гомумән? Барысы да Ходай кулында, кем белә инде. Әйбәт булыр дип уйлыйм. Кемнәр килгән менә? Кемнәрне чакырдың махсус? Кемнәрне көтәсең син иң якын артистлардан? Бүген минем күп кенә артистлар кунакта, сез үзегез күрерсез. Аралашырбыз да алар белән. Аралашырсыз да, күрерсез дә, сүрләрен дә белерсез, сорашырсыз, минем турында нәрсә уйлыйлар икән. Синең альбомны каян сатып алырга була икән ул? Әле альбом чыкты гына. Тиздән күп кенә сәүдә нукталарында барлыкка килер дип уйлыйм бу альбомны. Альбомга карыйк әле менә. Монда син махсус фотосессия ясагансыңдыр белем. Бу менә димәк ничегрәк ясалды? Сөйләп җибәр әле фотосессия турында. Бу фотосессияны инде без клип төшергәндек ясадык. Шунда бер эпизодны төшердек тә, шуннан соң мин киттем фотосессия ясарга. Менә карап торам инде, син үзеңнең теге дусларың белән аралашасың. Ә менә җитәкче буларак син ниндирәк? Кырыс җитәкчеме, яисә шундый йомшак җитәкчеме, эшләрне, биремнәрне биргәндә ничегрәк контролер итәсең? Төрле вакыт була инде, мин йомшак да булам, кырыс да булам, дырфада булам, төрле вакытым була. Мин нормальный кеше. Төрле эмоциялар кичерәм мин. Синең ничек әйтим инде, ачуыңны чыгару авырмы? Менә син узак түзеп торасыңмы? Син үзеңнең эчендә тотмыйсыңмы әйберләрне? Кайсы вакытта түзәсең инде, кайсы вакытта эштә тотасы да килми әйтеп саласың. Но мин теге арттан сөйләп биргән кеше түгел, мин кешенең битенә карап әйтәм бөтен нәрсәне. Кәләүчеләр бармы, буламы? Күбе андыйлар, күбесе бит аңламый, үпкәлиләр, төрле вакыт була. Дуслар, без бүген грандиоз күңелле кичәдә булдык, һәм инде Гүзәлия белән дә аралаштык, якынрак ашырга тырыштык. Гүзәлия, безнең тамашачыларга бәлки теләкләрең бардыр? Яңа ел бәйрәмнәре үткәндер. Дуслар, рәхәтләнеп ял итегез эшкә чыкканчы, якыннарыгыз белән күбрәк аралашыгыз, телефон белән, SMS белән генә түгел, очрашыгыз, сөйләшегез, телефоннарыгызны алып атыгыз. Нилендә һәр вакытта тусовкаларны калдырмый гел күрергә була аны. Монда җирдә ничегрәк килеп җиттең? Каян килеп эләктең?
Әле генә менә Альбин апаның иҗат кичәсенә килдек менә монда. Кыра белән абал. А? Кыра белән абал. Әйе. Һәм монда күрәм бик күп артистлар бар, бик халык җыелган һәм миңа калса бик кызык булачак хәзерге тамаша. Әле күптән түгел генә 1 елмы әле узмагандыр. Син дә үзеңнең клибыңны шулай тәкъдим иткән идең. Ничегрәк менә чагыштырмача? Синеке яхшыракмы, Гүзәлиянеке яхшыракмы? Мин аны яхшырак дип бәя бирә алмыйм, чөнки безнең бүтәнрәк нидә образларда чыгыш ясыйбыз һәм бүтәнрәк жанрларда. Ул композитор, ул автор, әмин җырчы. Шуңа күрә бүген дә бик шәп булыр дип ышанып калам. Синең репертуарда аны Гүзәлия иҗат иткән ничә җыр бар? Бер җырым бар. Гүзәлиянең бер җыры бар, ләкин без ул җырны заманча эшләдек һәм бәлкем ишетәрсез әле. Сез яңаны әзерләргә уйлыйсызмы? Тагын иҗат итәргә планлаштырасызмы? Планнарда бар берничә җыр эшләү. Махсус миңа менә Гүзәлия язырга тырыша, ләкин әлегә тудырып бетерә алмыйбыз без бу иҗат җимешебезне. Менә бүгенге кичәдә, бүгенге репортажда инде безне Гүзәлияне мактарлар дип уйлыйм. Менә син мактама әле, ниндирәк минуслары бар икән Гүзәлиянең? Беләсеңме син аларны? Ну алай инде Гүзәлияның кичәсенә килгәч минуслар әйтеп тору яхшы да булмас. Һәм гомумән мин аның минусларын белмим. Бәлки ул теге сынга каладыр. Җырларны соң бирәдер, андай әйбер юкмы? Юк, без белән менә гастрольләргә йөрдек. Ул шундый пунктуаль, шундый молодец. Молодец Гүзәлия. Гастрольләргә йөргәндә ничегрәк? Менә күңелле идеме диясем килә. Бик күңелле, ул минем беләсезме, теге әнием шикелле, минем арттан карап кына, мине шундый теге яратып кына йөрде. Шуңа күрә Гүзәлия малайча, молодец. Булатны да очратты. Булат, ничек хәлләр? Ничегрәк чакырдылармы, үзең килдеңме? Әлбәттә Гүзәлия чакырды, шуңа күрә килдем. Инде сине күптән күргән юк. Ниндирәк яңалыкларың бар? О, яңалыклар һаман бар инде алар. Яңа җырлар эшлибез. Шулай Гүзәлия белән иҗат итәбез. Ул да тәкъдим итә яңа җырлар һәм һәр вакытта Гүзәлиянең җырларын без җырларга әзер. Чөнки ул текә җырлар яза. Ансу, сәлам. Ничек хәлләрең? Хәлләр бик әйбәт, Аллаһка шөкер. Кәефләр дә бик әйбәт. Син Мәскәүдән килдеңме? Казаннан килдеңме? Мин сине кая икәнен белмим. Юк, мин монда, мин бит Казанда яшим. Кызы. Димәк инде минем уйлавымча син теге Гүзәлиянең якын дусты булгач, гел аның белән генә дип уйлыйм. Сез дөрестән шулаймы? Гел бергәме? Әйе, ул минем икенче әнием кебек. Сезнең инде яшь арагызда бар, ул сиңа теге бераз зуррак булгач, ниндирәк зурлар киңәше бирәме? Әлбәттә, төрле киңәшләр бирә. Ниндирәк егетләр сайларга? Анысы да бар инде, бар. Әйе. Тагын ниндирәк? Тормышта бик булыша ул миңа. Кайбер чакларда акны караны аерырга булыша, шулай инде. Җырларга килгәндә сиңа махсус җырлар иҗат итәме? Менә Ансу, менә бу җыр синең өчен, мин сиңа иҗат иттем дип әйтәме? Әйе, менә бу җыр махсус менә сиңа, синең характерыңа ошаган дип менә шулай бирә ул менә җырлар. Син Гүзәлияне яхшы белгәч, инде без аны бүген мактыйбыз гына. Әйдә син теге нашар якларында безгә ачалас гына. Теге син хәзер әйтмә инде, бүген мактыйбыз дип. Син үзең. Юк, ул үзе начар кеше түгел. Беләбез инде. Ул аңа начарлык ясыйлар да. Ул аны үзендә җыя да. Аннары берне кидереп бәрә шуңа, менә анысы бар анда. Сиңа ләкәне бармы? Миңа Аллаһка шөкер пока ләкмәде. Дөресен әйткәндә, Маратны тотырга авыр, ләкин Гүзәлиянең презентация кичәсендә без аны очраттык. Марат, сәлам, ничек хәлләр? Исәнмесез, Аллаһка шөкер, әйбәт. Монда теге бөтен татар эстрадасында җыр кая дип сорыйлар, мәйдә җыр языга дип аптыраталармы? Бүген вообще әле инде шалтыраталар, язалар, Мухин, ты нам нужен дип әйтәләр. Просто вот ардым мин уже шул бөтен просьбалардан. Күп кенә Гүзәлиянең җырларын инде син иҗат иттең, аранжировкаларын ясадың. Аның белән эшләргә ничегрәк? Миңа иң беренчедән аның җырлары бик ошый, чөнки менә җыр ушаса име, мин сразу күрәм. Була микән, юкман, чыга микән шул җырдан нормальный җыр менә дигән. Гүзәлия белән эшләгәндә сиңа ошамаган сыйфаты бармы, булгалыймы? Анда низер әйберләр әлбәттә булгалы инде. Ничего страшного, нормально инде. Но Ничегрәк инде менә? Яисә аңа та бетермиме? Ниндирәк дулкында әйтәсең син? ну күбрәк инде бөтенсе Аллаһка шөкер нормально. Яшерә бу малай бездән нәрсәдер? Иң мөһиме то, что безнең результат
әйбәт кенә килеп чыга, бөтен җырлар, бөтен аранжировкалар, шул итоговый җыр дип әйтим, әйбәт кенә килеп чыга. Дуслар, инде бүгенге кичәгә Гүзәлиянең апасы Мәүлидә апа да килеп җиткән. Мәүлидә апа белән еш кына күрешергә туры килә, ләкин аралашкан юк. Мәүлидә апа, ничек хәлләрегез? Аллаға шөкер. Бүгенге кичәдә ничегрәк сезгә яшьләр арасында дип әйтәсем килә? Шуның кадәр әйбәт. Безгә бик шундый ошыймында. Сез еш буласызмы мондый бәйрәмнәрдә? Чакыралармы? Бердә булган беренче мәртәбә монда. Инде сез Гүзәлиянең апасы буларак сорыйсым килә. Менә Гүзәлия бала чактан ниндирәк иде, хәзер ниндирәк ул? Һәр вакыт дәреслек өчен нәрсә эшләп ул. Иҗат кешесе буларак ул ниндирәк иҗат кешесе? Бик тырыша торган кеше. Бик булдыра торган кеше. Яшь вакыт, кичкенә вакыттан ук җырлап йөри иде, клубларда җырлый иде. Кичкенәдән үк шигырьләр яза иде. Сез инде аңа мораль яктан, финанс яктан ярдәм иттегезме? Финанс яктан ярдәм итеп булмады, кызганычка каршы. Мораль яктан бик һәр вакыт менә поддерживать итеп торабыз без аны. Җылы сүз һәр вакытта ярдәм итә инде ул. Ия. Инде Мәүлидә апа сорыйсым килә. Барыбер Гүзәлия инде эстрадага яшь килеш түгел, бераз генә теге сыңрак чыкты, 20 яшьләрендә түгел. Ни өчен менә шулай булды икән ул? Сез бәлки беләсездер. Әкрен генә үз тырышлыгы белән барды. Артыннан тәртип торучы булмагачтан әкрен генә барды. Менә шушы нәтиҗәсе менә бүгенге көндә Аллаһка шөкер аның эстрадада үз урыны бар дип уйлыйм мин аның. Сез менә бу соңгы елларда ул бит һәр вакытта эштә, һәр вакыт инде вакыты юк. Нәрсә беләндер булса да шөгыльләнә. Вакыт табамы аралашырга, сөйләшеп утырырга вакыт хәтта табасызмы? Табабыз менә Казанга килгәндә һәр вакыт безгә килә. Без төне буе да утырабыз сөйләшеп. Димәк, инде сез бер-берегезне сагынып өлгермисез дә. Сагынып та өлгермибез, ни дисәң, без төннең һәр сәгатендә дә аның белән шалтыратышып сөйләшә алабыз. Композиторлык сәләте, менә без аны хәзер автор-исполнитель, автор башкаручы кебек буларак беләбез, әйме? Каян килгән икән бу сәләт? Без бит менә 10 балалы гаиләдән. Безнең әни бик җырлый, бик талантлы кеше. Безнең әни ул шигырьләрдә яза, үзе шундый матур итеп. Әти безнең гармунда уйный иде. Аннан каян килгәндер инде, Ходай Тәгалә биргән, наверное. Ничек хәлләр, ничек эмоциялар, ничек кәефләр? Ошыймы сиңа монда? Бик шәп, менә мин бу урында әле беренче тапкыр шундый зур чарада дип әйтергә булам. Миңа бик ошый, халык шәп, сәхнә шәп, атмосфера бик күңелле. Миңа да бик күңелле бүген. Симпл инде сез бергә эшлисез, бергә яшәгәнсез дә икән. Сез гомумән дуслармы яисә сезне эш кенә, иҗат кына бәйлиме? Юк, без Гүзәлия белән якын дуслар. Һәм нинди генә гомумән тормышта нинди генә ситуациялар булса да, мин Гүзәлиянең нәрсә булган, тормышы нәрсә булганын беләм. Ул минем тормышым турында барлык нәрсәләрне белә дип әйтәсем килә. Шуңа күрә без аның белән шулай чын-чынлап менә сердәшләр, дуслар булып яшибез. Исемең ничек син кем? Минем исемем Марат, мин Мәскәү шәһәреннән. Ярулин фамилиям. Мин артист, театр и кино, җырлаучы. Каян килеп эләктең менә әлеге кичәгә? Бүгенге кичәгә мин килдем специально Гүзәлиянең презентация альбомына. Бик шатман бүгенге кичәдә булырга. Мин специально из Москвы приехал. Гүзәлиянең җырларын башкарасың димәк, әйме? Минем репертуарда җырлары бар. Бүгенге көне аның ике матур җыры минем репертуарымда. Алла берсә тагы да булыр. Казанда беренче тапкырмы? Казанда ничәнче тапкыр? Yok. Казанда мин уже который раз не могу сказать, не помню уже, очень много раз. Асу бу чәчәкләр миңадыр инде, әйме? Юк, инде да мерсинә чәчәкләр юк, чәчәкләр Гүзәлиягә. Гүзәлиягә ни өчен? Инде Ну, презентация бит инде кешем менә шундый хөрмәт иткән артистыбыз Мәскәүдән килеп Гүзәлияның ярдәмес аңа шәкү. син әллә аның яраткан чәчәкләрен беләсеңме? Мин шулайдыр дип уйлыйм. Минем яраткан чәчәкләр. Син үзеңнең яраткан чәчәкләрне Гүзәлиягә бирүгә булдың. Гүзәлия белән сезнең инде әле иҗат җимешләрегез юктыр дип беләм. Хәзерге вакытта әзерләп ятабыз. Бик күп җырлар әзерләдек. Ну, тыңладык инде, әйбәт шулар арасыннан бер җырны таптык. Менә шуны әзерләп ятабыз. Ничә сумга төште әле? Ну, сыр. Фирдус сәлам, син җырлап та төштең, ничә кәефләр начарак синең? Keyifler evet, нормально. Югалып калган кебек. Yok, yol итәм бүген. Әзрәк теге урыс япышлы расслабился. Бик матур бәйрәм, шуннан да
менә әле шуны уйлап утырам. Бәйрәмне оештырырга була концерт формасында да, дуслар белән җыелып, өстәл артында да, һәм дискотека формасында да. Менә чыннан да дискотека формасында да шулай бик кызык. Яшьләр дә бар, өлкәннәр дә бар, яшьләр, балалар да килгән. Бик матур, үзенчәлекле бәйрәм. Чыннан да. Бүген бит инде Гүзәлиянең бәйрәме булгач, Гүзәлия белән эшләр ничек, иҗат эше ничек башланып китте. Ул тәкъдим ясадымы, син тәкъдим ясадыңмы, ничегрәк? Менә эзлим әле җыры ничек барлыкка килде? Гүзәлия белән без беренче танышканда нормаль гына танышып киткәник, аннан талаштык без аның белән. Пырак килеп беттек. Бу инде бер 4 еллар, 5 еллар элек. Аннары мин аның инде чәйсеп утырам икән, Сувашида. Ул анда утыра икән, без бит әле бер-беребезне биткә белмибез. Ул белә, мин белмим. Аннан Сабантуй вакыты инде бу. Сезнең каршыгызда җырлый Мәскәү кызы Гүзәлия дип шаккаттым. Аннан барып таныштык, шунда килештек. Шунда аннан тагын да якынрак бер-беребезгә шундай дуслык ныгыды. Мишәрләрче. Һәм миңа җыр җибәрде дә Достым Маратка илттем дә, мин әйттем, менә Гүзәлия шундыйрак җыр биргән, ничегрәк. О! Ясый мин моны. Бу сиңа. Шәйттереп, ике җырны без бер атнада ике җырны әмәлләп аттык. Гүзәлия ни хаятында сезнең программа башлашты? Син канәгатьме? Аллага шөкер, мин канәгать, мин бәхетле, минем шундый зур поддержка булды. Иҗатташ дусларым да, башка дусларым да, туганнарым да, якташларым да шулай поддержать иттеләр. Рәхмәт бик зур. Сәхнәгә чыгыр алдыннан сорарга иде, ничек уңайсыз булды. Иң курккан әйберең нәрсәдә иде менә бу программада? Алай әйтә алмыйм нәрсәдән курктым дип. Дулкынлану хисе бар иде инде. Инде махсус торт чыгару, бәлки номерлар сыны калдырыр дип нәрсә. Менә мин теге төрле чаралар булганда, туйлар, мәләрме, концертлар паузаларны яратмыйм. Җинем син шул паузалардан куркам мин. Ә булай халык ничек кабул итте? Халык шундый җылы, шундый прям рәхәт булдылар алдында чыгыш ясаган. Рәхмәт сиңа менә шундый бәйрәмне оештырган өчен. Уңышлар. Дамир, сезгә дә рәхмәт бик зур. ТМТV каналына да миннән бик зур рәхмәт. Пока. Тормышыбыз җәннәт безнең, алда гөл, ник алай дип сорап торма, үзең бел. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай. Сызгырган кебек баражай, күзләр генә тимәсен дип, ай Ходай. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай. Шатлык белән яшик, гел шулай, баш очында балкып торсын мәңге кояшай. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп.
Шоу-біз тапшыруында әкі-бәкі пранк-шоу бүлігі бар еді. Быйыл да ул үз кішінде эшләячәк. Егетләребез Булат Браво белән Раил Габдуллин һаман көч сынаша. Яңа елның беренче бәйгесендә кем җиңәр? Әлбәттә, моны сез генә хәл итәсез. ТМТВның рәсми төркеменә кереп, тавышлар юлларга гына кирәк. Сәлам дуслар! Салют! Барыгызны да яңа еллар белән. Яңа ел белән. Ниһаять, 1 гыйнвар. Сәгать 8:09 китте. Димәк, сез шоу-біз тапшыруының чираттагы чыгарылышын карыйсыз. Ә без әкі-бәкі пранк шоуда бүген Мурат Гайсин белән пранк төшерәбез. Мурат, сөйләп кит әле, бу пранк нәрсәдән гыйбарәт? Пранк төшерергә булдык. Инде безнең бүген елка бара инде һаман елка шыршылар, балалар өчен. Мин инде монда үзем генә калдым да, ярыйсыз килдегез әле. Теге нәрсә эшләргә дип йөрдем. Теге узган кешеләрне, янымнан узган кешеләрне сорыйм да инде, мин әйтәм, ярдәм итегез әле дип. Үзем генә калдым, ярдәм итәргә кирәк дип, разведканы чыгарыгыз әле дип, минем команда буенча. Шулай итеп команда бирәм дә, алар разведканы чыгаралар да, бөтен ут, бөтен тавыш сүнә дә, ә мин качам шул вакытта. Шул вакытта качасың. Бу кешеләр белән барысы нәрсә булган булып беткәнен ансын үзегез күрерсез инде практиктан. Дайте, пожалуйста, помочь нас, никого нет, ни одного оставили. В аппаратуре. Вы эту розетку, самую нижнюю, ладно? Как я махну. Давай, сядь. Давай. Стой! Чувак, подойди, пожалуйста, сюда. Слушай, тут помочь надо по аппаратуре, помоги, пожалуйста. Тут не работает там вот свет, короче. Выдернешь розетку, как я тебе махну, ладно? Сейчас. Там розетку просто. Вот. Сэмсис. Кто-то шалыш, сэмсис. Эй, помогите, жертвуйтесь, пожалуйста. Bizim gene kaldı. Rozetка чыгарырга кирәк. Мин просто теге башта утырып кешни эшлим. Син розетка дип намысы. Шуны чыгарырсыз, мин кол булгач. Кол булган да. Әйдә. Дуслар, шушының белән бүгенге пранкыбыз тәмамланды. Мурат, нәрсә әйтәсең? Нәрсә әйтеп бирергә дип, менә шушы кешеләрдән алар үзләрен күрә калса телевизордан инде гафу үтенәм. Шоярдык кына инде. Кемгәдер бәлки эләкте күбрәк, гафу итегез, яңа елда сугышмыйча матур итеп яшәгез, яме. Уңышлар сезгә барыгызга да. Барыгызны да яңа еллар белән, дуслар. Яңа ел белән. Пока-пока. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Бүген әкі-бәкі пранк шоу Южный Сәүдә үзәгендә. Һәм инде бүген миндә кунакта Гөлназ Батталова. Менә дуслар, сез үзегезгә сорау биргәнегез бармы? Кешегә конфет бүләк итеп, үзегезнең сөйгән ярыгызны табып буламы икән? Һәм бүген без шуны тикшереп карашакбыз. Кешеләргә конфет биреп, үземнең тормыш иптәшен табырга буламы? Кем белгән? Тик ләкин без хәзер тикшереп караячакбыз. Привет. Привет. Это тебе? Спасибо большое. Как тебя зовут? Меня Влад. А есть девушка у тебя? Нет. Гульнас меня зовут. Меня Влад. Познакомимся? Давай. Сколько лет тебе? Мне 18 всего, вам чуть побольше, по-моему, да? Ну да. Ты татарин? Я, да, что? Ну это хорошо, мама будет рада. Привет. Привет. Это тебе конфет. Спасибо. Как зовут тебя? Руслан. Что запомнил? А есть девушка? Нет. Снимаете? Познакомимся? Нет, спасибо. Спасибо за конфет. Привет. Это тебе. Слушай, у тебя есть девушка? Нет. Можно познакомиться? Ай. Как зовут тебя? Ур. Татарин? Нет. Давай обратно. Пока. Всё. Привет. Это тебе.
А у тебя есть девушка? Можешь его познакомить? Как тебя зовут? Меня Гульназ зовут. Ну, пошли, мы с тобой помутимся. Менә хөрмәтле дуслар, бүгенге пранк дәврендә без кемгә генә килмәдек. Инде Гөлназ бик тә кыю буларак Кыш бабайга килде, бер егеткә килде, ике егеткә килде, даже 3 егеткә дә килде. Ә мин инде нинди генә кызга килсәм дә алар мине бар әле, энем, кит әле моннан, синең конфетларың безгә кирәкми диделәр. Менә Гөлназ әйт әле миңа, сереңне ачы әле, серен әйе. Мин кыз кеше. Һәм шибәр кыз. Монсы белән әлбәттә килешәм. Менә шул егетләр арасында инде син үзеңә берәр тиң ярны таптыңмы? Күрдең бит инде. Тапсам, монда утырмас идем. Ну, син минем белән утырасың, может. О, даже Гөлназ да мине проигнорила. Шулай итеп, шоу-без тапшыру ахырына да якынлашты. Тагын бер кат сезне яңа әтәч елы белән котлыйм. Тапшыруыбызны яңа елда да шул ук адрес буенча TMTV онлайнның рәсми сайтында карый аласыз. Ә бүгенгә мин Эльвина сезнең белән саубулашам. Пока-пока. Я иду искать! С 1 по 31 января большая зимняя распродажа в Южном. Найди свой размер.